Хайырлы кич, Жұмға 29 март яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең төп чыгарылышы алар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Бүген безнең программабызда. Изге ният һәм якты уйлар 12 мең кешене берләштерде. Бик әйбәт организация иткәннәр, бөтен җирдә кертәләр, ишекләр ачык, тикшереп карады. Рамазан аеның иң күркәм чараларының берсе республика ифтарыннан. Инзилә Хөсәйнова. Бруцеллез афәте. Февраль ayında тикшергәч, үзгәреш чыкты, тискәре яка. Яшел Үзән районындагы крестьян фермер хуҗалыгында куркыныч йогышлы чир ачыкланган. Бу хакта тулырак Алия Сабирова. Докладларга бай сессия. Парламентның бүгенге утырышында депутатлар 5 дәүләт оешмасы җитәкчесенең узган елгы эшчәнлек буенча чыгышын тыңлады. Татар-мөселман эпиграфик һәйкәлләре Татарстонс. Бу ресурсларны һәрберсенә диярлек елына ярты миллионнан артык кеше мөрәҗәгать итә. Онлайн энциклопедия белән исәкленә 5 меңдәп кулланучы кызыксына. Кузгатылган мәсьәләләр турында Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Бүген Татарстан мөселманнары өчен мөһим вакыйга үтте. Берничә минут элек Казан Экспода республика күләмендәге ифтар тәмамланды. 12нче тапкыр оештырылучы зур табынга 12 мең кеше чакырылган иде. Быелгы ифтарда иминлек чаралары ныгытылды. Мәскәү өлкәсендәге фаҗигадан соң халык күп җыелган урында саклык, уяулыкны көчәйтү мөһим. Чират җыелмасын өчен кунакларны көндезге 3тә үк тикшереп кертә башладылар. Казан Экспода хезмәттәшем Инзилә Хөсәйнова шәйп. Инзилә, зур ифтар ничек оештырылган, ул нинди тәэсирләр калдырды? Хайырлы кич, Фәнис, әле ярты сәгать элек кенә республика ифтары тәмамланды. Халык инде таралыша. Ифтарга республика рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та килгән иде. Алар халык белән бергәләшеп намаз укыдылар, вәгазьләр тыңладылар. Шулай ук Палестина һәм Мәскәүдәге фаҗигадә һәлак булучылар рухына дуга да кылдылар. Ифтарга күпләр гаиләләре белән килгән иде. Шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучыларның якыннары да чакырылы иде. Биредә чыннан да шундый җылы мөхит хөкем сөрә. Барлык мөселманнар бергәләшеп авыз ачтылар. Аларга мул табыннар әзерләү өчен 700дән артык волонтерны җәлеп иткәннәр. Алар инде иртәнге 6дан ук бирдә диләр. Без алар белән дә аралашып алдык. Әйдәгез әле сүзне аларга бирик. Ризыклар бик күп, бик мул безнең өстәлебез. Әле генә җылы пылау китерделәр. Шулай ук җиләк җимешләр, мандарин, груша, алмалар, күп лимонадлар куйдык, сулар төздек, барысында шулай. Иминлек таләпләре көчәйтелү сәбәпле халык берничә сәгать алдан килә. Ифтарга килдек, күбрәк халык теләгәндә кабул була дигән сүзләр җыри бит инде, менә шуңа күрә ифтарның кабул булуында өлешебезне көтәсебез килде дигән үзебезнең дә теләкләребез бар. Алданга килдек, безнең автобус шулай җибап килде, шуңа күрә килдек, районнан шулай җибәрделәр. Ифтарга меңләгән кеше җыела, турникеттан угаларның һәрберсенең букчаларын җентекләп карыйлар, тимер детектор аша уздыралар. Шулай ук сак хезмәткәрләренең сонын да быел арттырганнар, алар эштән дә, тыштан да кизү тора. Безнең безопасность өчен, конечно, кирәк. Сумкалар кара, ул бөтен җирдә бар бит. Театрга барсак та, кинога барсак та барбы. Ул бөтенесе безнең өчен ясалган. Иң беренче мөһим шул. Безнең безопасность, чтобы без исән-сау гына моннан өебезгә кайттык. Эшкә узуга ук халык ярминкәне күрергә ашыга. Монда милли киемнәр, дини әйберләр, шулай ук төрле бизәнү әйберләре сатыла. Менә җылыклар карыйбыз инде, әйберләр, китапларны карыйбыз. Бик матур күргәзмә бар да бар. Безнең бар ефәк белән эшләнгән яулыклар, изүләр, күкрәкчәләр, кичкенә генә кызларга бантиклар да бар, күп төрле изеләләр. Чарага килгән һәр кемгә менә шушындый матур Коръән китапларын тараттылар һәм быелгы ифтарга килгән һәр кем чын мәгънәсендә канәгать булып кайтып китте. Әлегә менә шулар, Фәнис, сүз сиңа. Рәхмәт, Инзилә. 12нче тапкыр оештырылган республика күләм ифтардан минем хезмәттәшем Инзилә Хөсәйнова иде. Хәзер исә башка темаларга күчәбез. Сәлмәттә 2 яшүсмер егет наркотик мәддәләр белән агуланган дип шикләнелә. Алар вафат булган, тагын берсен хастаханәгә алып китәләр. Соңыннан ул ДРКБга җибәрелә. Безнең мәгълүмат буенча хәле бик авыр. Янәсе вакыйга Әлмәтнең Бигеш урамындагы бер фатирда килеп чыга. Хәзер наркотик яисә башка психотроп мәддәләр кулланырга өндәү мәддәсе буенча җинаять эше дә кузгатылган. Моңа охшаш очраклар узган ел Казанда да булган иде. Яңа Сосновка бистәсендә 2 үсмер агуланды. Аларның берсе үлә. Декабрьдә башка
Сахла үзәгендәге балаларның берсендә яшьләр бер бүлмәне арендаға алып бәйрәмдә уздыра, шуннан соң өчесе агуланып хастаханәгә эләгә. Бүгенге хәл буенча хәзер тикшерү бара. Республикада кызамык һәм ковид белән авыручылар саны арта. Бу хакта бүген Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итте. Ел башыннан кызамыкны 155 кеше йоктырган инде. 2023-тә исә бу чир белән нибары 146 кеше генә авырган була. Димәк, 2 ай ярымда авыручылар ел буе теркәлгән соннарны да узып киткән. 2 атналы Казанның 18-нче мәктәбендә кызамыкны күпләп йоктыручылар ачыкланды. 13 кешенең берсе дә прививка ясатмаган була. Бу атнада 606 кеше ковид белән чирләгән. Узган атна белән чагыштырганда бу 8%-ка күбрәк дигән сүз. У нас 155 случаев кори уже зарегистрировано. Кызамык йоктыручылар саны көннән-көн арта. Авыруларның 95% прививкасыз яки аның беренче этабын ясаткан. Инфекцияны йоктырмас өчен һәр кешегә вакцина хакында искә төшәргә киңәш итәм. Ул булмаган очракта медицина оешмасына мөрәҗәгать итәргә һәм кызамыктан прививка ясатырга кирәк. Татарстанда ОРВИ сезоны тәмамлана, аны 12205 кеше йоктырган була, алар арасында гриппның 60 очрагы теркәлә. Бакча сезоны башлану белән тартышу авыру, ягъни столбняк, боррелиоз, энцефалит та баш калкытачак. Бу йогышлы чирләрнең сәбәпчеләре кимерүчеләр һәм толпаннар. Алар уянган инде. Һава температурасы +10 градуска кадәр күтәрелгәч, активлаша башлаячаклар. В преддверии предстоящего дачного сезона. Бакча сезоны башланыр алдыннан кешеләр тартышу авыруын йоктырмау чарасын күрсен иде. Аңа каршы прививка ясатырга кирәк. Бу инфекция яралар аша керә. Алар тырма, көрәк, балта, пышкы белән эш иткәндә еш була. Вакцинаны һәр 10 ел сайын алу зарур. Яшелүзән районындагы хайваннарда бруцеллез табылган, дәвалап булмый торган куркыныч авыруны Нурлат авыл җирлеге крестьян фермер хуҗалыгындагы 8 сыерда ачыклыйлар. Шир тарамасын өчен аларны юк итәргә туры килгән. Бу хуҗалык территориясендә һәм аның янындагы Прибой авылында карантин керткәннәр. Бруцеллез табылган хуҗалыкта 147 мөгезле эретерлек бар. Аларның берлеше сугымга җибәрелгән. Куркыныч авыру каян килгән соң, моны ачыклау өчен Алия Сабирова Яшелүзән районына юл тотты. Без хәзер бруцеллез теркәлгән Яшелүзән районының Прибой авылыннан 5 чакрым ераклыкта торабыз. Анда машина белән үтү мөмкинлеге юк. Язгы көзге чорда юллар монда гадәттә шундый хәлдә. Аннан үтер өчен махсус техника кирәк. Әлеге авылда бүген якынча 30 кеше яши. Мөгезле эретерлек асраган бердән-бер гаиләнең малында авыруга ачыкланмаган. Авылда урнашкан крестьян фермер хуҗалыгында бруцеллез 135 баш сыерның 8-ендә табыла. Яскыз диагностик исследование, прививкалар ясыйбыз. Кискене тикшергәндә бруцеллез буенча чиста иде. Февраль айында тикшергәч үзгәреш чыкты. Тискәре яка. Шуңа без бер-ике тапкыр яңадан тикшердек тә, бруцеллез чире табылды. Фермер хуҗалыгында кәҗә һәм сарыклар, ат һәм бер ишәк тә асрыйлар. Ветеринарлар барысыннан да анализ алган. Әлегә нәтиҗәләре билгеле түгел. 30 баш мөгезле эретерлекне Дагыстандагы шундый авырулы терлекләр юк ителүче үзәккә җибәргәннәр. Авылда карантин игълан ителгән. Халык бөтенесе белә, халык кайгырта, әзгә шикле яши. Авыруның белгәч инде президентларын. Инде карантиннан соң инде күренә, дальнейшем продукция җитештерәчәкме, җитештерелмәячәкме инде, ансы билгеле булачак, лаборатория күрсәтә. Хәзер ветеринарлар авыруның нидән килеп чыкканын ачыклый. Ферманың хуҗасы терлекне әйтмичә генә башка төбәктән кайтарткан дигән фаразлар бар. Безнең инде ни бар, версия бар. Бездән башка, безнең карамактан башка, кагазлардан башка, рөхсәт кагазыннан башка мал алып кайткан хуҗасы. Без ферма хуҗасы Илдар Гаеев белән элемтәгә кердек. Ул бу фаразларны ялгыш ди, сәбәбен башкада күрә. Может, это от диких животных пришло. У нас очень много охотников приезжает, рыбаков приезжает мимо. Я не могу сказать, ни на кого не могу грешить. Яшелүзәндәге бу очрак соңгы ярты елда республикада 4-нчесе йогышлы чир әле февральдә генә Кайбыш районында ачыкланган иде. Алия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанга өчен яз киләсе атна башында 13 градуска кадәр җылытачак. Моны республиканың гидрометеорология үзәге хезмәткәрләре хәбәр итә. Бүген Татарстан көньяктан килгән циклон йогынтысында иде, 6 градуска кадәр җылытты, туманда төште. Шимбә һәм якшәмбе яңгыр явачак, температура +7 тирәсе торачак. Дүшәмбе җылы һава агымы керә һәм сишәмбедән температура +13-ка кадәр күтәрелә. Гидрометеорология үзәгендә апрельдә уртача температура айлык нормадан югары булачак дип фаразлыйлар. Июльдә эссе киләчәк икән.
Казандагы йортларга адреслары язылган токталар урнаштыруга ни өчен идарәче компанияләр кумаушаулык итә, җирле җитәкчеләр нигә битарафлык күрсәтә? Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстан иленең аддитив технологияләр башкаласы булырга мөмкин. Бу хакта бүген Татнефтехиминвест холдинглар директорлар советы утырышында әйттеләр. Киңәшмәне Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов алып барды. Мәскәү белгечләре Лоиш индустрия паркында илдәге беренче аддитив технологияләр заводын ачарга ниятли. Бу 3D модельләрне төрле материаллардан катламлап төзүне күздә тота. 2032 елга кадәр биредә елына 300 сәнәгать принтеры җитештерергә планлаштыралар. Шулай ук Түбән Кама нефтехим предприятиесендә электролитлар өчен компонентлар чыгара башларга тәкъдим иттеләр. Республикада радиофотониканы җәелдерү проекты турында да сөйләделәр. Ул продуктларны тизрәк җитештерү мөмкинлеген бирәчәк. Интересные доклады. Я хотел бы поблагодарить наших выступающих за то, что они приняли наше приглашение, представили. И очень прошу, Рафин Асамович, чтобы вот те наши договоренности про дальнейшее продвижение этих проектов, они были на вашем контроле и меня информировали. Фән һәм техника үсеше өчен өстәмә мөмкинлекләр. Татарстан рәисе карары белән Фәннәр академиясе проектлары һәм республикадагы алдынгы инженер мәктәпләрен камилләштерү өчен 3 елга 750 миллион сум бүленәчәк. Бу хакта бүген Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов Дәүләт советы сессиясендә хәбәр итте. Бүген сессия яңача форматта узды. Утырышы башланганчы депутатлар Татарстан галимнәренең казанышлары белән танышты. Аннары үсеш буенча зур чыгыш тыңладылар. Парламентның бүгенге утырышы гомумән ел йомгакларына бай булды. Фәрүзә Мәҗитова Фәннәр академиясе йөз тоткан кыйбла турында. Татар халкы тарихын без аның халык иҗаты аша, сәнгате аша, теле аша өйрәнәбез. Дәүләт советында безнең галимнәрнең фәнни ачышлары һәм хезмәтләре тәкъдим ителде. Барысы да электрон форматта. 18 проект мәдәният, тел, медицина, нефть химиясе, авыл хуҗалыгы, иминлек өлкәләрен кулачлый. Туган телнең кулланылыш даирәсен арттырырга, традицияләрне сакларга һәм импортны алыштыруга юнәлтелгән проектлар бар. Мобиль телефоннар өчен туган тел кушымталары камилләшә. Шушы веб-сервис без анда эшләдек, анализ һәм синтез, татар теленең анализлау һәм синтезлау программасын. Аны сез текстны клавиатурада җыясыз һәм ул сезгә шул текстны сөйләп бирә. Һәм икенче варианты сез сөйләгән текстны, сөйләмәгезне ул текстка әйләндереп бара. Татарстан Фәннәр академиясенең энциклопедия һәм төбәк тарихын өйрәнү институты фәнни эшләнмәләрен тәкъдим итте. Киләчәктә муниципаль энциклопедия төзү өчен депутатлар ярдәме кирәк диләр. Гомумән үз аңны үстерү өчен муниципаль энциклопедия бик әһәмиятле дип саныйбыз. Бу проект киләчәктә тормышка ашсын өчен әлбәттә безгә ярдәм кирәк. Хөкүмәт тарафыннан һәм шулай депутатлар тарафыннан да. Татарстан галимнәре һавада метан газы һәм водородны күрсәтә торган сенсор җайланма уйлап тапкан. Бу приборлар газ чыгу турында кисәтә һәм гадәттән тыш хәлне булдырмый калырга мөмкинлек бирә. Әлеге яңалыклар турында Рифкат Миннеханов сессиядә депутатларга сөйләде. Бүген академия составында 12 институт, 7 бүлек бар. Аларда 630 кеше хезмәт куя. Планнар һәм бурычлар зурдан. Беренче чиратта республика икътисады өчен өстенлекле юнәлешләрдә фәнни тикшеренү эшләрен финанслау. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясендә тел, мәдәният, тарих, археология өлкәсендә цифрлы нигездә электрон платформалар эшләнә килә. Андый проектлар арасында түбәндәгеләрне күрсәтергә мөмкин. Татар теленең зур электрон сүзлекләр тупланмасы, Татар 2.0 онлайн энциклопедиясе, Татарстанның һәм татар халкының мәдәни мирасы, грамматик системасы, татар мөселман эпиграфик һәйкәлләре, Татарстонс. Бу ресурсларны һәрберсенә диярлек елына ярты миллионнан артык кеше мөрәҗәгать итә. Узган ел безнең Фәннәр академиясе Россия төбәкләре арасында фән техника үсеше рейтингында 3 баскычка күтәрелеп 2нче урынны яулый. Яшь галимнәрнең матди хәлен яхшырту һәм яшьләрне фән өлкәсенә җәлеп итү өчен грантлар һәм конкурслар каралган. Продуктивная работа вместе с университетом по поддержке стартапов. Без студентлар стартапларына ярдәм итү буенча университет белән хезмәттәшлек итәбез. Безнең республикада миллион сум ярдәм алган 442 яшь галим бар. 2024 елга да конкурс игълан ителде. Яшьләрнең проектлары сыйфатлырак булырга тиеш. Или в качественном параметрам проекта студентов. Чыгыштан соң сораулар булмады диярлек. Залдагы тынлыкны депутат Фадбир Сафин бозды. Ул галимнәрнең абруен күтәрү турында сорый. Нужны ли вот какие-то от нас рекомендации? Вот я посмотрел ваш проект решения, да, какие-то рекомендации, чтобы вот как-то вот этот статус поднять, поскольку наука сегодня играет исключительно важную роль. Того, что есть, достаточно.
Киләчәккә өстенлекле бурычлардан яшьләрне фәнгә җәлеп итү, инженер мәктәпләр үсешенә ярдәм күрсәтү. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстан мәктәпләрендә буллинг бара. Безнеңчә әйтсәк, балалар бер-берсен кыерсыта. Тик белем учреждениеләре җитәкчеләре аны яшерергә тели. Бүген бу хакта Татарстанда бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынец дәүләт советында узган елгы эшчәнлеккә йомгак ясаганда сөйләде. 2023 елда аңа төрле чыганаклардан 13 меңгә якын мөрәҗәгать килгән. 403 контрольгә алынган, яртысыннан артыгы уңай хәл ителгән. Иң киң таралганнары гаиләдәге мөнәсәбәтләр, белем алуга кагылган хукукларның үтәлмәве. Мәктәптә балаларның бер-берсен кыерсытуы тикшерә башлагач кына ачыклана, диде Ирина Волынец. Бик күп мәктәпләрнең коллективлары бәхәсле мәсьәләләрне хәл итү буенча комиссия төземи, баланы кыерсыту очракларын күрмәмешкә салыша. Гәрчә бүген мондый мәсьәләләрне хәл итү өчен барлык мөмкинлекләр, кагыйдәләре бар. Аларны кулланырга кирәк, ә хәлне яшерергә түгел. Кайбер очракларда прокуратурага миңа мөрәҗәгать иткәч кенә кыерсытуларның еллар буена дәвам иткәнлеге ачыклана. Бүген парламентта Татарстаннан дәүләт думасына сайланган депутатлар эшчәнлеге турында Айрат Фарахов чыгыш ясады. Думада бездән 15 депутат эшли, закон чыгару, халык гозурлары белән эшләү, республика икътисадына федераль бюджеттан акча җәлеп итү төп эш юнәлешләр, диде. 8нче чакырылышта Татарстан депутатлары Думага 300 канун тәкъдим иткән, 70% кабул ителгән. Алар ислам финанслары, дарулар белән тәэмин ителешне үзәкләштерү, күп катлы йортларда шәркәханәләрнең эшен чикләүгә кагыла. Гаилә елында күп балалыларга бирелә торган җир кишәрлекләренә ут, су кертү, юл салу мәсьәләсен хәл итү кирәклеген дә әйттеләр. Нәхәр ул турында бик күп сөйләшүне апарабыз, потому что ул федераль акча белән булырга тиеш. Ул субъектлар акчалыгына булмый, җитмәй. Мәктәп ашханәләрендәге ризыктан башлап матди булмаган мәдәни мирас һәм патриотик тәрбиягә кадәр Дәүләт Советының мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитетында соңгы 5 елда шундый күп яклы проблемалар каралган. Комитет рәисе Айрат Зарипов бүген парламент утырышында 6нчы чакырылыштагы эшчәнлеккә нәтиҗә ясады. Бу вакыт эчендә депутатлар 166 мәсьәлә, шул исәптән 47 канун проектын карый. Башкортстан, Чувашия, Марий-Эл республикасындагы хезмәттәшләре белән тәҗрибәдә уртаклаша. Вопросы совершенства системы школьной питания находятся республика на постоянном контроле. Мәктәпләрдә балаларны тукландыру проблемасын депутатлар даими контрольдә тота. Без төрле районнарда булганнан соң белем йортларының ашханәләре яңартыла, ризык сыйфаты яхшыра. Моны әти-әниләр дә искәртә. Школьное питание. Ислам финанслары буенча килешүләр күләме быел былтырның шушы чоры белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан. Бу хакта бүген республиканың икътисад министрлыгы вәкилләре сөйләде. Исегезгә төшерәбез. 2023 елның августыннан Татарстан ислам банкинг системасы гамәлгә ашырыла торган 4 пилот төбәкнең берсе булып тора. Бу юнәлештәр зур эшләрдә башкарыла. Мөселман кануннары нигезендә эшли торган банкларда арта. Әйтик, ислам банкингында бурычка акча биргәндә аңа процентлар өстәргә ярамый. Ислам ипотекасы программасы да актив эшли. Әлеге мөмкинлектән инде берничә тапкыр файдаланган гаиләләр дә бар. Хәләл карта һәм лизинг программалары гамәлдә. Халыкка бу хакта мәгълүмат җиткерүдә мөһим юнәлешләрнең берсе. Хәзер ислам банкингының барлык тәкъдимнәрен дә бер порталда табарга мөмкин. Россия Үзәк банкы реестрында мондый хезмәт күрсәтүче 13 оешма бар. Бүген Казан Кремлендәге Хәзинә галереясында Михаил Козловскийның тууына 70 ел тулуга багышланган фотокүргәзмә ачылды. Ул ширек гасырдан артык Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның фотографы булып эшләгән. 6 ел элек арабыздан китте. Күргәзмәнең ачылыш тантанасында бүген Минтимер Шәймиев шәхсән катнашты. Монда 200-гә якын фотосурәт тәкъдим ителгән. Минтимер Шәймиев Михаил Козловскийның зыялы, тыйнак һәм үз эшенең остасы булуын билгеләп үтте. Татарстанның яңа үсеш чорын чагылдыручы күргәзмәдән Илдар Сафиуллин. Минтимер Шәймиев үзе төшкән сүрәткә ишарәләп, бу кеше миңа ошаган дип шаярта. Татарстанның беренче президенты, республиканың дәүләт киңәшчесе Михаил Козловскийның тууына 70 ел тулуга багышланган күргәзмәдә хатирәләрне яңарта. Михаил Козловский создал настоящую фотолетопись новейшей истории Татарстана. Михаил Козловскийның объективына республика язмышын хәл иткән тарихи вакыйгалар эләккән. Татарстан һәм гомумән ил өчен әһәмиятле 90нчы еллар, эшлекле очрашулар, эштән тыш тормыш. Менә Минтимер Шәймиев 2009 елда Акбарсның Гагарин кубогын яулауына сабый кебек сөенә. Күргәзмәнең әлеге өлешендә Минтимер Шәймиевның гаилә архивын күргән мөмкин. Менә бирдә ул үзенең оныгы белән, инде монда шахмат уйный. Бу якта
гаиләсе белән истәлеккә фотога төшкәннәр. Эш графигі бик тығыз булса да, ул һәммәсенә өлгерәйді ди Минтимер Шәймиев фотографы турында. Үз эшенең чын остасы булуын билгеләп үтте. Михаил, мы вместе работали. У меня, по-моему, еще сложнее работа. На самом деле, вот задуманное надо не только написать, а еще показать. Для этого понятия надо мир. Әлеге күргәзмәдә 200-гә якын фотосурәт тәкъдим ителгән. Аларның һәрберсеннән үзенә генә хас булган нур, яктылык бөркелеп тора. Һәрберсенең тарихы бар. Менә мисал өчен иң түрдәге әлеге фотосурәт 3 президент дип атала. Ул 2012 елда төшерелгән. Аларның иң куеп, җылы итеп сөйләшеп торуларын шул мизгелдә күреп һәм туйымлап алу, ул инде әлбәттә фотографның чын осталыгын күрсәтә. Михаил Козловский төрле елларда Советская Татария, Вечерняя Казань, Известия Татарстан газеталарында фотокорреспондент булган. Аның иҗади осталыгын күреп алып, Татарстан президентының матбугат хезмәтенә чакыралар. Ул Кремльдә ширек гасырдан артык хезмәт куя. Папа был счастливым человеком. Әти бик бәхетле кеше иде. Ул 26 ел Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев белән эшләде. Бу бай фотоархив белән безнең буын һәм яшьләр танышыр дип уйлыйм. Счастливым в своей жизни. Минтимер Шәймиев улы Шәймиевның шырын чагылдыра һәм шушы чорда аның нинди генә өлкәләре, менә спорт өлкәсе, музыка өлкәсе, артистлар монда ял итүләре һәм башка бик күп якларын Минтимер Шәймиев улының шәхесен шын һәм аның Татарстанга булган хезмәтен чагылдыра торган күргәзмә бу. Михаил Козловский фотоальбом һәм китаплар чыгара. Иң зурысы Минтимер Шәймиевның юбилеена багышланган 700 битле җыентык. Әлеге саллы күргәзмә белән Хәзинә галереясында 12 майга кадәр танышырга мөмкин. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Казан дәүләт медицина академиясеннән махсус хәрби операция зонасына 5-нче тапкыр гуманитар йөк узатканнар иде. Медицина академиясе директоры Рөстәм Хасанов җитәкчелегендәге барлык коллектив һәм студентлар катнашында 1000 кадәр медицина кирәк-яраклары, дарулар җибәргән булсалар, бу юлы зуррак әйберләр тупладылар. Бензин пычкылары, шланглар, җылыткыч материалларда алып киттеләр. Медицина көллияте студентлары хәрбиләргә дип өчпочмаклы хатлар да язды. Махсус хәрби операция зонасында хезмәт итүче егетләребезгә әлеге ярдәмне инде җиткезгәннәр, алар аны үзләре яшәгән урынга урнаштыра, машиналарына төйи. Бу материаллар белән ир-егетләр үз куышларын ныгыта алачак, хәрбиләр шатлыкларын яшерми, чөнки бу юлы су помпалары ярдәмендә окопларны да корытырга мөмкин була. Медакадемия белән җыйган әйберләр бик актуальны. Насослар, бензопилалар, ул бөтенесе кирәк аларга. Шуның өчен алар битеп калалар. Мин барам 3нче тапкыр алар белән. Үзем СУда булдым, кайттым. Менә шуннан соң булыша башладым малайларга. Казаннан көн сайын 1800 тоннага кадәр чүп-чар чыгарыла. Аның яртысын эшкәртеп икенче Шималга әйләндерү мөһим. Башкала җитәкчелеге шундый бурыч куя. Әмма әлегә моның белән шөгыльләнүче оешмалар күп түгел. Россия буенча да алар унлап кына. Татарстанда бу эшкә беренчеләрдән булып алынучылар белән аларның предприятиесенә барып, шәһәр мэры Илсур Мершин сөйләште. Яшь эшмәкәрләр Константин Максимов белән Александр Николаев пластик калдыклардан җиһаз ясый, аларның өстәл, урындык, эскәмияләрен урамнарга, скверларга да куялар. Бирдә айына 1000 тоннага якын пластик калдык эшкәртелә. Әлегә 680 квадрат метрлы мәйданда хезмәт куялар. Эш урынын киңәйтергә телиләр. Безнең бизнес вәкилләренә ярдәм программасы бар. Сезнең гаризаны карап, әлбәттә булышачакбыз, диде Илсур Мершин. 1600-1800 тонн мусора ежедневно мы вывозим. Көн сайын Казаннан 2000 тоннага якын чүп чыгарыла. Шуның яртысын булса да икенче Шимал итеп куллану мөһим. Алардан төрле җиһазлар ясарга өйрәнергә кирәк. Бу катлаулы мәсьәлә, әмма башка шәһәрләрдә мондый технологияләр кулланыла инде. Димәк, без дә булдырачакбыз. Быел Казан су ярында балалар өчен парк ачылачак. Аның нинди булачагы турында Татарстан шәһәрләренең үстерү институты вәкилләре сөйләде. Яңа парк милли китапханә белән Урам экстрим паркы арасында урнашачак. Аның мәйданы 3,4 гектарны тәшкил итә. Паркта төрле яшьтәге балалар өчен уен, ял һәм туклану урыннары да була. Моннан тыш лекция һәм остаханәләр өчен аерым бинада төзиләр. Әлегә шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Рауф Шакиров җиткерер. Сау сәламәт булыгыз.
Медицинский центр «Эра». Наркология, психиатрия. Круглосуточно, анонимно. Казань, улица Восстания, 92. Сезнең өйдә, офиста һәм хәтта дачада яхшы ресторан бар. Айгөл Усманова кейтеринга тәмле хәләл матур презентация белән меню. Кунаклар килгәнче 2 сәгать алдан заказлар алабыз. Футбольный клуб «Рубин» приглашает вас на матч, который состоится на стадионе Акбарс-Арена 31 марта в 16:30. Соперником нашей команды станет футбольный клуб «Ахмат». Билеты в кассах стадиона и на сайте tickets.rubindefискazan.ru. Салават Фәтхетдинов гастрольләрен дәвам итә. 28 март Актаныш, 29 Дүртиле, 30 Нефтекама, 31 Югары Тәтешле, 1 апрель Чакмагыш, 2 Туймазы, 3 Стәрлетамак, 4 Оренбур, 5 6 7 апрель Уфа, 8 Азнакай. Хит җырларны Салаватка кушылып җырла. Концертны оештыручы ООО «Театр песни Салават». Огараян 956 ящик 6+. В России каждая женщина может позволить себе потрясающий крем Любава каждый день. Любава – мой любимый крем. От болезней и вредителей картофель защитит. Препарат надежный под названием «Клубнещит». Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Скачивайте мобильное приложение «Оплата за газ». Оплачивайте картой любого банка за газ и оказанные услуги без комиссии. Передавайте показания одним касанием экрана. Подключайте функции автоплатежа. Вам будет доступна история всех платежей и начислений, а также информация об установленном оборудовании и сроки поверки счетчиков. «Газпром Трансгаз Казань» рекомендует мобильное приложение «Оплата за газ». Это просто и удобно. Даниил Сабиров яңа кичә бүген иртәгә программасы белән 2 апрель Нефтьюганскида, 3 Сургут, 4 Нижневартовск, 5 апрель Нижнесартымскида, 6 Тобольск, 7 Төмән, 8 апрель Красноуфимск шәһәрләрендә. Билетлар кассаларда. Исәнмесез. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Киләсе тәүлектә Татарстанда кабат болытлар куера. Ә хәзер тулырак. Яз, яңару чоры. Даниил Мастердан түбән бәядән кухня һәм шкаф купега заказ бирергә ашыгыз. Март ахырына кадәр генә корпус җиһазлары 20% ташлама белән тәкъдим ителә. Тулы мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Орша, Балтач, Яшел үзәндә болытлы, яңгыр явачак. Көндез температура 2-4 градус, төнлә 2-3 градус жылы. Буа, Кайбыш һәм Апаста болытлы булачак, яңгыр фаразлана. Урыны белән яшенле яңгыр явачак. Көндез температура 3-5 градус жылы, төнлә 2-3 градус жылы. Мамадыш, Аксубай, Нурлатта болытлы һәм яңгырлы булачак. Температура көндез +3, төнлә +2-3 градус. Түбән Кама, Актаныш һәм Менделеевскида болытлы, яңгыр явачак. Көндез +3-5, төнлә +2-3. Әлмәт, Баулы, Бөгелмәдә температура көндез 3-5 градус жылы, төнлә 1-3 градус жылы. Монда да болытлы һәм яңгырлы. Республиканың барлык туристик шәһәрләрендә дә яңгыр явачак. Зиядә температура көндез +4 градус, болытлы булачак, яңгыр көтелә. Төнлә 3 градус жылы. Булгарда көндез +4, төнлә +2. Монда болытлы булачак. Алабугада болытлы, яңгыр фаразлыйлар. Көндез 4 градус, төнлә 3 градус жылы. Татарстан башкаласында да болытлы, яңгыр явачак. Көн дәвамында температура 4 градус жылы. Атмосфера басымы төрекмеш баганасын 753 мм тәшкил итә. Җил көньяктан секундына 3 метр тизлектә. Дымлылык 81%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.